Татар сәнгате тагын бер югалту кичерде. Россияның һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Нәҗибә Ихсанова вафат. Танылган артистка 83 яшь иде. Хушлашу мәрәсиме бүген 15 мартта сәгать 11-дә Камал театр каршындагы мәйданында була. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россияның һәм Татарстанның халык артисты Нәҗибә Ихсановның вафат булуы сәбәпле кайгы уртаклашты. Хөкүмәт телеграммасы Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бош режиссеры Фәрит Бикчәнтәевкә адресланган. Танылган артистның иҗатын сөюче күп санлы ватандашларыбызга кушылып, мин Нәҗибә ханымның якыннарының Камал театры коллективының тирән кайгысын уртаклашам. Нәҗибә ханым тормышта да, иҗатында да игелекле, кабатланмас үз юлы белән барды. Заман сулышын, чорыбызның катлаулы һәм күп кырлы проблемаларын сизгер тоеп, һәр ролен йөрәге аша уздырып уйнады. Бик драматург Туфан ага Миңнуллин өчен җылы гаилә учагы булдырып, аның белән шатлык борчуларны да бергә күтәрде. Нәҗибә Ихсанова искиткеч талантлы, халкыбызның милли театр сәнгатен үстерүгә гаять зур өлеш керткән шәхес буларак күңелләребездә мәңге сакланыр диелә президентның кайгы уртаклашуында.